Туган мәдәният мәхәббәт һәм тугрылык өчен бүләкләр бирсәләр, һичшиксез Майсара Абдрахман кызы Гәрәева аңа лаеклылар рәтендә беренчеләрдә булыр иде. 50 ел элек, нәкъ 20 майда аның артыннан 4 егет килә дә, Майсара, синнән башка булмый дип, сәхнә бизәргә алып китәләр. Ярты гасыр дәвамында Майсарага мода бер генә минутка да узмады. Мен 43 ел халык моңнарында йөрдем. Распалась халык моңнары. Аннан Нур группасына күчтем. Шәмнәрімдә сыңгы шәмәм сүнәдә айралаштак жала таңнарда. Тамырлары аны актаныш ягыннан. 1912 елда бабасы 8 баласын ала да Бикчантай авылыннан Себергә китә. Себердә нәсел оясын Калтай авылында оялар. Әтием дә йырлый иде. Әтиемнең браты Хаким абыем да йырлый иде. Әтием бер класста бетермәгән. Дөнья көтте. 92 яшка кадәр торып үлде. Ул үскәндә колхозда, гаиләдә бер генә кеше белем алуын дәвам итә алган. Бу бәхеткә Фатыйма апасы иреште. Бу сәбәптән Майсара апа белем ала алмый, ләкин аның дәфтәрендә язып калдырган почерк профессорныкымыни, хәтере. Әтиемнең сродный браты Штимиршая Хаҗи Тамчыны йырлады. Мин шул бәләкәй яшьтән бирле ул җырны йырладым. До сих пор йырлыйм. Томс татарлары фольклорына кабатланмаслыгын городок көйләре кебек жанр бирә. Аларның белүчеләр арасында безнең юбилярыбызга тиңдәр юк. Бу өлкәдә ул танылган чемпион. 1954 елда әле кызчык буларак ул менә шушы дәфтәргә белгән куплетларын яза башлый. 212 городок куплетін язган Майсара апа. Городокның тайы биек безмен әлмәбез инеде. Бәләки рәхәт көннәр булар без күрәлмәбез инеде. 2015 елда Майсара ханым сеңлесе Зәйтүнә белән Томск өлкәсенең матди булмаган мәдәни мирас объектларының электрон каталог булдыруда катнаштылар. Аннан башка милли мәдәниятнең әлеге хәзинәләрен бөтен Россия реестрына кертү мөмкин түгел иде билгеле. Кунакчылык аның төп сыйфаты. Күпләр эштән соң килүләрен аңлап, сыйсыз бер генә репетициягә дә килми Майсара ханым диләр иптәшләре. Әгәрчән репетициягә киләме? Аның сумкасы гел тулы ризык белән. Пешкән пәрәмәчләре, пирожкилары. Ул безнең ничек әйтим, гәүһәребез. Юбилеемны үткәрәм дә китәм сәхнәдән ди Майсара апа. Интернеттан җырларга. Күрешербез алайса. Бакчасы мәкергә бер барып киләмәле, яшьлегемне истә алып ләззәткә йөзәмәле. Томскидан Елена Софюльна, татарлар.